إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار اللهم صل عليه وعلى آله وصحبه تسليما كثيرا يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون Галәмнәрне юктан бар кылып, безләрне халык иткән, тәрбияләгән Аллаһка барча хәмд сәнәләребез, улуглау мактауларыбыз булсын. Шәһадәт китерәмен, Аллаһтан башка гыйбадәт кылырга лаеклы зат юктыр. Аллаһ бар, Аллаһ бер, һәм шәһадәт китерәмен, Мухаммад ибн Габдуллаһ, Аллаһның хак илчесе, шәриф булган кулы һәм тугры пәйгамбәридер. Аллаһ аңа, аның гаиләсенә, аның сахабаларына үзенең салават шәрифләрен бирсә иде. Аллаһ изге китабында әйтә: "Эй иман китергән бәндәләр, Аллаһтан хакыйкый курку белән куркыгыз, тәкъвалы булыгыз һәм бары тик мөселман булып кына үлегез" диде. Икенче бер аятында әйтә: "Эй кешеләр, сезләрне яраткан, халык иткән Раббыгыздан куркыгыз. Ул сезне бер кешедән яратты, аннан иптәше хатынын барлыкка китерде. Һәм алар икесеннән дөньяга күп ирләрне һәм хатыннарны чәчте. Бәлки бер-берегездән Аллаһ хакы өчен сорыйсыз. Шул Аллаһның ачуыннан һәм шулай ук туганлык җепләре үзүеннән куркыгыз. Дөрестлектә Аллаһ сезне күзәтеп торучыдыр. Әмма бәъд, мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһ Раббыбыз, Пәйгамбәрбез Мухаммадны саллаллаһу алейхи ва саллям галәмнәргә рәхмәт буларак җибәрде. Аллаһ субханаһу ва тааля әйтә: "Ва ма арсалнака илля рахматан лил аламин." Без сине галәмнәргә рәхмәт буларак җибәрде дип әйтә. Пәйгамбәрбезнең бүтән мөгамәләсе, әхлагы кешеләргә һәм кешеләргә генә түгел, хәтта хайваннарга да мәрхәмәтлелек, шәфкатьлелек булды. Аллаһ изге китабында әйтә: "Фабима рахматин миналлаһи линта лахум, ва лау кунта фаддан гализал қалби ланфадду мин хаулик." Аллаһ рәхмәте белән син аларга карата йомшак булдың. Әгәр дурфа, каты бәгырьле булган булсаң, алар һичшиксез синнән качарлар иде. Синең яныңнан качарлар иде. Әйе җәмәгать, Аллаһ кеше күңелен шулай барлыкка китергән. Йомшаклык, ягымлы сүз, дурфа, тупас булмау бүтән кешегә дә ошый. Бүтән кеше аны ярата. Һәм Аллаһ илчесенең бу күркәм сыйфаты иде. Пәйгамбәрбезнең күркәм холыгы, аның күркәм холыгы белән күпләрнең күңелен яулады. Һәм үзе дә югары әдәп, әхлакта иң күркәм үрнәк күрсәтте. Аллаһ илчесе Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Дөрестлектә мин күркәм холыкларны камилләштерер өчен җибәрелдем" дип әйтә.
Ягъни кешеләр арасында начар күренешләрне бетерер өчен, кешеләр арасында күркәм холыкларны ныгытыр өчен һәм кешеләр арасында арасын тәртипкә салу өчен җибәрелгән Аллаһ илчесе, Аллаһның аңа иң күркәм салаватлары, иң камил сәламнәре булсын. Аллаһ илчесенең кешелеккә җиткергән вазифалары әле ул гына түгел. Аллаһ илчесе безгә кешелеккә тагын берничә әйберне сакларга, ныгытырга әмер итте. Һәм шул юлда гомерен сарыф итте. Аллаһ йөкләгән җаваплылыкны үтәде. Галимнәр әйтәләр, әгәр Аллаһ илчесенә иңдерелгән Коръән аятләрне, хадисләрне, шәригать кануннарына карасаң, Аллаһ һәм аның илчесе пәйгамбәрбез Мөхәммәднең 5 әйберне сакларга әмер иткәннәре, 5 әйберне сакларга теләгәннәре күренә дип әйтәләр. Шуларның беренчесе кешенең үз динен саклау. Кешенең үз динен саклау. Икенчесе исә кешенең җанын саклау, кан куюдан ерак булу. Өченчесе исә кешенең малын саклау, байлыгын саклау. Дүртенчесе кешенең вөҗданын саклау. Ягъни русча әйткәндә честь человека дип әйтелә. Һәм инде бишенчесе исә кешенең акылын саклау. Кешенең акылына бернинди дә зыян китермәү. Һәм Аллаһ Тәгалә Коръәндә күп аятларда безгә иманлы кешеләр булырга куша. Мөселман булып, Аллаһка буйсынганнардан булырга әмер итә. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә әйтте: "Я айюхаллазина аману тақуллаха хаққа туқатих, ва ла тамутунна илля ва антум муслимун." И иман китергән бәндәләр, Аллаһтан хакыйкый курку белән куркыгыз һәм бары тик мөселман булып кына үлегез диде. Ягъни тормышыгызның соңгы сулышыгызга кадәр иманыгызны саклагыз, динегезне саклагыз дип әйтте. Һәм шуңа күрә һәммәбез дә Аллаһ Тәгалә биргән иманны югалтмаска тиешбез, сакларга тиешбез, аңа гыйбадәт кылучылардан булырга тиешбез. Һәм шулай ук кеше җанын саклау дигәндә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Кыямәт көнендә Аллаһ каршында сорау алу башлангач, иң беренче иттереп кан мәсьәләләре шишеләчәк" ди. Ягъни бу дөньяда әгәр дә берсе икенчесенең канын куйган булса, үтергән булса, иң беренче иттереп шулар җавап тотырлар. Иң беренче иттереп Аллаһ каршында шулар чыгырлар дип әйтелә. Шулай ук Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә кеше үтерү дигәндә Коръәндә әйтә: "Ва ман яqtul муъминан мутааммидан фаҗазаؤuhu җаһаннаму халидан фиha ва ғадиба Аллаһу алейхи ва ла'анаһу ва а'адда лаху азабан азима." Кем мөъминне белә торып үтерсә, аңа җәзасы мәңгелек җәһәннәм дип әйтте. Аллаһ аңа ачуланыр, аны ләгънәт кылыр һәм аңа зур газаплар әзерләр дип әйтә. Шулай ук кешенең каны белән бер рәттән кешенең байлыгы, кешенең вөҗданы харам булды. Бер генә кешегә дә хаксыз рәвештә кешенең исемен пычрату яки аның бер тиенен булса да алу катгый тыелган була һәм бер кешегә дә рөхсәт ителмәде. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә аның илчесе Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям гомерендә бер тапкыр хаҗ кылды. Һәм ул хаҗ инде хаҗ вакытында аның белән бергә 100 мең сахаба хаҗ кылдылар. Һәм ул үзенең данлыклы хутбәсендә, сабуллашу хутбәсе дип атыйлар аны, Гарафа көнендә хаҗда басып торганда Пәйгамбәрбез ушбу сүзләрне әйтте: "Дөрестлектә сезнең каннарыгыз, байлыкларыгыз, вөҗданнарыгыз бер-берегезгә харам булды. Аның харамлыгы бу көн харамлыгы кебек, бу ай харамлыгы кебек һәм бу шәһәр харамлыгы кебек" дип әйтте. Ягъни бу көн Гарафа көне, бу ай Зулхиджа ае көне харам булган ай һәм бу шәһәр, ягъни Мәккә, Әл-Харам
урыны булган урын һәм шуның харам булган кебек, сезнең байлыкларыгыз, каннарыгыз, сезнең ак исемнәрегез бер-берегезгә харам булды. Һәм шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, хаксыз рәвештә кешедән бер тиенеңне алсаң да, аны гади генә бер сүз белән кимсетсәң дә, Аллаһ каршында шуның өчен җавап тотачаксың. Аллаһ һәммәбезне дә бу гөнаһлардан сакласа иде. Һәм иң соңгысы шәригатебездә килгән акылны саклау мәсьәләсе булып тора. Акылыңны һәм кеше акылын саклау булып тора. Әйе җәмәгать, акыл Аллаһы Тәгалә биргән иң зур нигъмәт. Уйлый белү, фикерләү, булар һәммәсе дә акыл эшчәнлеге сәбәпле килеп чыга. Кешене хайваннан айыра торган сыйфат нәрсә булды? Ул кешенең уйлый белүе, акыл булуы, фикер йөртә белүе булып тора. Һәм шуңа күрә динебездә акылны бутый торган, акылны исертә торган, аек акылны бетерә торган һәр нәрсә харам булып тора. Аллаһ субханаһу ва тааля әйтә: يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه. Ey iman китергән бәндәләр, хәмер эчемлекләр, комар уеннары, ягъни азартные игры, таш пытлар һәм күрәзәчелек итү уклары һәр берсе шайтан гамәлләреннән булган пычраклардыр. Һәм алардан сакланыгыз дип әйтә. Аллаһ илчесе саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: һәр бер исертүче әйбер хәмер диде. Һәр бер исертүче әйбер хәмер. Ягъни нинди генә нәрсә килеп чыкмасын, нинди эчемлекме ул, кипкән үсемлек тамырлары булсынмы, тузга ошаган матдәләр булсынмы, әгәр алар исертә икән, әгәр алар акылны җуя икән, ул хәмер хөкемендә булачак. Ә инде хәмер һәммәбезнең дә белгәнебезчә харам гамәл булып тора. Һәм шуңа күрә кайсы бер кешеләр була, Коръәндә ди, анаша турында бердәй әйтелмәгән ди. Ул ярамый ди, ул ярый ди, ул мәкруһ кына булып тора ди. Насвай булсынмы, тәмәкесе булсынмы, спайс булсынмы, яки башка төрле наркотиклар булсынмы, аларны янәсе Коръәндә Аллаһ шарап турында гына әйтелгән ди. Алкоголь турында гына әйткән ди, булар турында әйтмәгән. Һәм шуңа күрә әз-мәз булса кулланырга ярый дип әйтүче адашкан кешеләр бар җәмәгать. Ләкин белеп торыгыз, бу сүзләр һәммәсе дә абашык адашудыр. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: акылга әз генә зыян китерү, акылыңны әз генә югалту шушы эшнең хәмер булганлыгын күрсәтә ди. Ягъни кемдер әйтергә мөмкин: "Соң миңа бит аның әз генәсе башка җибәрми ди, башны китерми ди." Насвай мәсәлән. Кешеләр әйтәләр: "Күпме генә насвай капмый, миңа башка бирми ул ди, тегеләй була итми ди." Икенче кеше килсә, бер яңа кеше килсә, менә сине исертә дип әйтәләр алар. Ләкин җәмәгать, насвай ул һәр кеше өчен, һәр бер кеше өчен, әгәр дә аларның берсен генә дә исертсә, ул харам булып санала. Ул хәмер хөкемендә булып санала. Һәм шуңа күрә акылны әз генә булса да югалтыру, әз генә дә булса да акылга тәэсир итү, ул эшнең хәмер булганлыгы күрсәтә. Һәм шуңа күрә кисәтеп әйтәм ул кешеләргә, хәмер эчүчеләргә, һәм башка төрле наркотиклар белән мавыгучыларга нәрсә дип әйтәсем килә? Аллаһ илчесе саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: хәмерне даими рәвештә кулланучы җәннәткә кирми дип әйтә. Бер генә түгел, даими рәвештә кулланса, гадәтенә кертсә, ул җәннәткә кирмәс дип әйтә. Һәм ул чынлап та шулай. Тормыш тәҗрибәсендә карасак, гомере буена аракы чөмергән, хәмер чөмергән яки наркотикларда утырган кеше нәкъ шул хайван рәвешендә үлеп китә. Нәкъ шул рәвешендә тәүбә кылмыйча кабергә киреп ята. Һәм шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһ субханаһу ва тааля безне бу эштән кисәтте. Һәм шулай ук акылга тәэсир итүче башка әйберләр дә бар. Һәм шулар күрәзәлек, күрәзәчелек итү,
шайтани эшкерүләр, сихерләр, булар һәммәсе дә динебездә катгый тыелган гамәлләр булып тора. Аллаһ Коръәндә әйтә, сихер сәбәпле кеше хатыны белән аерылырга мөмкин ди, кешегә зыян салырга мөмкиннәр ди. Бакара сүрәсендә Аллаһ Субханаһу ва Тааля әйтә, шайтаннар өйрәнделәр сихерчелек гыйлеменә, ир белән хатынны ничек аеруга, ләкин алар бер кемгә дә Аллаһ рөхсәтеннән башка зыян сала алмаслар дип әйтә. Һәм шуңа күрә Аллаһ аларның сихерчелек белән зыян салуларын чынбарлык дип атады. Ягъни алар чынлап та кешегә сихерчелек белән зыян китерә алалар. Икенче аятында Аллаһ Субханаһу ва Тааля әйтә: "Ва ла юфлиху ас-сахиру хайсу ата." Сихерче кайда гына килсә дә уңышка ирешмәс дип әйтә. Һәм шуңа күрә сихерченең хөкеме Аллаһтан аңа нинди җәза булачагы билгеле. Мәңгелек җәһәннәм, Аллаһның ләгънәте, Аллаһның газабы булыр. Чөнки ул сихерен бер үзе генә эшләми, ул җиннәр һәм шайтаннар ярдәмендә эшли. Һәм аларның ярдәменә мөхтаҗ. Ләкин шайтаннарны һәм җиннәрне үзеңә буйсындырыр өчен сихерчеләр бик зур күферлекләр эшләргә тиешләр. Коръәнгә бик зур кадерсезлек, пычрату һәм башка эшләрне эшләргә тиешләр. Шул вакытта гына җиннәр аның күферлектә тирән булуына күреп, аның зур адашуда булганлыгын күреп кенә аңа буйсыналар һәм аңа ярдәм итәләр. Менә шуңа күрә галимнәр әйттеләр, сихерчеләр ди, гадәттә тәүбәгә килмиләр дип әйтә. Алар күферлектә бик ерак киткәннәр, бик ерак батканнар ди. Һәм тарих дәвамында сихерчеләрнең бик әзе генә тәүбә кыла һәм бу эшләрен, бузык эшләрен калдыра дип әйтелә. Һәм шуңа күрә галимнәребез әйтә, сихерчелек белән мавыгу күферлек дип атадылар. Ни өчен? Чөнки сихерчелек кешенең акылын бутый, аңа зыян китерә, тормышына кайгы китерә. Хәтта Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям аны яһуди булган бер кеше, бер сихерче сихерләде. Пәйгамбәребез бер ай дәвамында шул сихердән интекте. Нинди дә булса эшне эшләдем дип уйлый иде, ә үзе чынлыкта эшләмәгән булып чыга иде. Һәм шуңа күрә шәригатебездә сихерченең хөкеме билгеле булса, ләкин шуның белән бер рәттән шул сихерчеләргә баруны, алар сүзләренә ышануны катгый тыелды. Катгый тыелды динебездә. Һәм Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, иң зур үлем гөнаһлары, русча әйткәндә смертельные грехи, алар 7 дип әйтте. Һәм шулардан Аллаһка тиңдәш кую, аңа тиңдәш китерү, ширк кылу һәм сихерчелек дип атады Пәйгамбәребез. Сихерчелек белән бер рәттән күрәзәчелек, предсказательство һәм төрле шомлы эшкерүләр дә булып тора. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, кем күрәзәчегә барса, 40 көн буена намазы кабул түгел ди. 40 көн буена ул өстендәге җаваплылыгын төшерә, намазын башкара, ләкин намазыннан аңа бер ни дә таммый, бер дә килми. Һәм икенче хадисендә әйтә, кем күрәзәчегә барып, аның әйткәннәренә ышанса, Мөхәммәдкә ингән әйберләргә күферлек күрсәтер ди. Мөхәммәдкә ингән әйберләргә күферлек күрсәтер дип әйтә. Һәм уйлап карагыз, җәмәгать, ышану гына түгел, хәтта сихерче, күрәзәче һәм башка төрле гадалкалар, карта аштыручылар, аларга бару хәтта зур гөнаһ булып санала. 40 көн буена намазы кабул булмый дип әйтелә. Һәм кем генә арабызда 40 көн буена намазын югалтырга әзер булып тора. Ләкин кызганыч, мөхтәрәм җәмәгать, халкыбызның ирләре, хатыннары булган, яшьләре, картлары булган кешеләр, мөселман дип атаучылар үзләрен бу эштән чирканып тормыйлар. Ә бит хәтта татар халкында да әйтем бар, күрәзәчегә барма, башыңны кайгыга салма дип әйтелә. Һәм шуңа күрә ул чынлап та дөрес, кем күрәзәчегә барса,
аны дөньяда да бәхетсезлеге көтә, һәм ахирәттә дә башы кайгыдан чыкмас. Һәм Аллаһ Тәгалә һәммәбезне дә бу эшләрдән сакласын. Һәм шуңа күрә кабатлап әйтәм, татарлар, мөселманнар, иман ияләре, йөрмәгез сихерчеләргә, йөрмәгез күрәзәчеләргә, һәм үзегезне Аллаһ ачуына, Аллаһ газабына илтмәгез. Һәм шулай ук әйтеп үтәргә кирәк, бер заманабызда бик күп төрледән төрле эш күрүчеләр барлыкка килде. Төрледән төрле әфсен-төфсеннәр укып, янәсе целитель, фәлән, төгән дигән кешеләр барлыкка килде. Фәлән авылда бер әби бар, фәлән районда бер бабай бар, ул эш күрә, ул ярдәм итә дип сөйлиләр. Һәм бер вакытны Татарстанның баш казые Җәлил хәзрәттән сорыйлар. Җәлил хәзрәт ди, менә фулан авылда, фулан җирдә бер эш күрүче бар ди. Аның ярдәме бар микән? Дип сорагач, Җәлил хәзрәт әйтә, әлбәттә ярдәме бар ди. Үзенә йорт салды ди, менә хәзер кияүенә дә салып ята ди, яңа машина алды ди. Әйе. Һәм шуңа күрә, мөхтәрәм җәмәгать, ул эш күрүчеләр арасында күпчелеге шарлатаннар, күпчелеге кеше акчасын зрәгә алып, алардан көлеп йөрүчеләр, һәм халык акчасын гына имеп ятучылар. Ләкин нишәмә кеше сукырдай аларга барып, акчасын тотып, соңгы пенсияләрен күтәреп шуларга янәсе терелергә баралар. Һәм алар арасында хәтта җәмәгать шарлатаннар гына түгел, хәтта сихерчеләр дә бар. Һәм түбәтәгә кигән, ак сакалын үстереп, кайчы белән тигезләгән, эшкәрә башласа, әллә нинди аңлашылмаган әфсен-төфсеннәр укый. Берсе турында сөйләгәннәр иде. Килдек ди, кирдек ди, бу ди безгә Фатиха сүрәсен укый башлады ди. Инде бу кеше инде кызганычка каршы үзе намаз укый, мәчеткә йөри, ләкин шулай туры килгән барган бу. Һәм әйтә, мин беләм ди Фатиха сүрәсен ди. Мин ишеткәнем бар ди, укыганым да бар. Бу ничек укый ди? Бу ди Бисмиллаһир-рахманир-рахим урынына Бисминнахи-рахмани-рахим дип әйтә ди. Ягъни, нәрсәшли Коръәнне боза, дөрес түгел икенчеләп итеп атый. Гади кеше бер мәчеттән ерак булган, мәчетне курбаннарда, гаетләрдә генә искә төшергән кеше әлбәттә бу Фатиха сүрәләрен өйдә укымый, әйтмәй, һәм аңа нәрсә генә әйтсәң дә ул аны Коръән дип кабул итә, һәм булар моңа ышаналар. Ләкин бу кеше әйтә, мин аның белдем ди, ул дөрес укымый ди, ул мыскыллап укый Коръәнне дип әйтә. Коръәннең мәгънәсен бозып укый ди. Һәм кешеләр әйтәләр ди, ләкин бу бит Коръән белән дәвалый, бу бит Коръән белән эшли дип әйтәләр. Ләкин аның җиннәр белән эшләвен берничек тә төшенмиләр һәм белмиләр. Һәм аннан да куркынычрагы җәмәгать, менә шушындый урыннарга 5 вакыт намазда булган кешеләрнең дә баруы. Менә бу тагын да куркынычрагы һәм тагын да аяныч булган хәле. Намаз укый, Аллаһ Тәгаләне таный, Коръән укый, зикрләр әйтә, ләкин нигәдер берәр җире авыртса врачка бармый, шул бабайга йөгерә. Берәр кайгысы булса, Аллаһ Тәгаләдән сорамый, шушы нигә барып сорый. Берәр әйберсен югалтса, дуга кылмый, я Раббым, таптыр миңа аны, күрсәт миңа аны дип, шушы кешедән барып соратып ала. Һәм Аллаһ Тәгалә һәммәбезне дә мондый адашулардан сакласын. Һәм истегездә тотыгыз, Аллаһ илчесе әйтә, күрәзәче янына барсан гына, уже синең 40 көнлек намазың юкка чыга, кабул булмаячак. Инде бу кешенең әйткән сүзләренә ышансаң, ул хәтта синең Пайгамбарыбыз Мөхәммәдкә ингән әйберләргә күферлек тә күрсәтергә мөмкинсең. Һәм шуңа күрә кемнең кайгысы бар, Аллаһка мөрәҗәгать итсәң. Кемнең хаҗәте бар, Аллаһка ялварсын. Кемнең бурычы бар, Аллаһ Тәгаләгә дуга кылсын. Кемнең шире бар, Аллаһ Тәгаләдән шифа сорасын. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә әйтә: "Амман юҗибул муттарра иза да'аһу ва якшифус су". Кем генә соң мохтаҗ кешенең дугасына җавап бирә һәм бузыклыкны бетерә дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Әлбәттә Аллаһ Тәгалә. Әлбәттә Аллаһ Тәгалә мохтаҗ кешенең дугасын ишетә һәм аны бузыклыклардан, нашарлыклардан саклый. Кем генә кеше, кем Аллаһтан башка ярдәм итәргә мөмкин?
Кем Аллаһы Тәгаләдән башка кешегә ярдәм итәргә мөмкин? Икенче бер аятта Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә Ибраһим алейхиссаламның сүзләрен китерә. Ибраһим пәйгамбәрнең сүзләре, ул әйтә: "Аллази халакани фахува яхдин, валлази хува ют'имуни ва юсқин, валлази ва иза маридту фахува яшфин, валлази юмитуни thumma yuhyin, валлази атмау ан ягфира ли хатиати яумад-дин." Галәмнәрнең Раббысы мине барлыкка китерде һәм мине туры юл белән алып бара, мине ашата, мине эшертә, мин авырсам мине дәвалый, миңа сәламәтлек бирә, миңа үлем китерә һәм мине яңадан кире терелтә, һәм мин кыямәт көнендә минем гөнаһларымны гафу итер дип өметләнәм, дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Менә бу сүзләр Ибраһим алейхиссаламның сүзләре, ләкин һәммәбезгә дә көн сайын әйтерлек, шул сүзләр буенча яшәрлек тирән мәгънәле сүзләр була. Һәм Аллаһ Тәгалә икенче бер аятында әйтә: "Ва қала раббукум уд'уни астаҗиб лакум." Раббыгыз әйтте: "Миңа дуга кылыгыз, миңа ялварыгыз, мин сезгә җавап бирермен", дип әйтә. Һәм Аллаһ Раббыбыз шулай ук шифасы китабында, Коръәндә бар дип әйтә. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә әйтте: "Ва нуназзилу минал Qur'ани ма хува шифаъу ва рахматун лил муъминин." Без Коръәндә муъминнәргә шифа һәм рәхмәт булганнарны иңдерәбез дип әйтә. Һәм Аллаһ Раббыбыз һәммәбезне дә адашудан, наданлыктан, күферлектән сакласын. Һәм шуңа күрә кем үз-үзен саклыйсы килсә, Аллаһ Тәгалә изге китабын укысын. Кем үз-үзен саклыйсы килсә, пәйгамбәрбез әйткән дугаларны, зикрләрне укысын. Йокларга ятканда Ихлас, Фалак, Нас, иртәнге кичке зикрләр, намаздан соң булган зикрләр, буларны һәр вакытта әйтсен. Һәм шул вакытта Аллаһ Тәгалә ярдәм итер, һәм Аллаһ Тәгалә шул вакытта кешене бузымнардан, сихерләрдән һәм төрле начарлыклардан саклар. Аллаһ Раббыбыз һәммәбезне дә бәла казалардан ерак тотса иде, бары тик үзе риза булган хәлдә булсак иде, һәммәбезне дә җәннәт әһелләреннән кылса иде. Амин я раббил аламин. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanb innahu huwal ghafurur rahim.